Эфирда атна информацион программасы белән Соба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. 3 май җомга киче бу. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Районда беренче тапкыр математик олимпиада үтте. Анда республиканың 15 районыннан 300-дән артык укучы катнашты. Abilimpics мөмкинлекләр фестивалендә инвалид балалар 7 компетенцияда көч сынашты. Бөек Ватан сугышы вакыйгалары һәм бөек җиңүнең 79 еллыгына багышланган җиңү диктанты акциясе үтте. Хәзер барсы хакында да тулырак. Собаның сәләтле балалар мәктәбендә Соба районы башлыгы Рәис Миннаханов призына 4-7 сыйныф укучылары арасында математик олимпиада үткәрелде. Беренче мәртәбә үткән әлеге олимпиадада республиканың 15 районыннан 300-дән артык укучы катнашты. Олимпиада эшләрен башкаргач, балалар өчен төрле темага мавыктыргач мастер-класслар үткәрелде. 28 апрель көнне Собаның сәләтле балалар мәктәбе математика фәненә гашык укучыларны һәм үз фәнен укучыларга яраттыра белгән укытучыларны кабул итте. Биредә Соба районы башлыгы Рәис Миннаханов призына беренче мәртәбә математика фәне буенча олимпиада үткәрелде. Әлеге бәйгедә катнашу өчен республиканың Актаныш, Әгерҗе, Сарман, Буа, Балташ һәм башка районнарыннан укучылар килде. Көннең беренче яртысында 4-нче, 5-нче, 6-нчы, 7-нче сыйныф укучылары олимпиада биремнәрен чиштеләр. Ул арада әти-әниләр өчен мәктәп буенча интерактив экскурсия үткәрелде. Собаның сәләтле балалар мәктәбендә агымдагы уку елында илебезнең төрле төбәгеннән булган укытучылары өчен зур форум үткәрелде. Ел дәвамында галимнәр, югары уку йорты укытучылары районыбызның математикага сәләтле балалары өчен дәресләр үткәрде. Район башлыгы призына үткәрелгән математик олимпиадага да мәктәп коллективы бик зур җаваплылык тоеп әзерләнгән. Бу олимпиаданы без Казан федераль университеты белән берлектә үткәрәбез һәм инде менә шушы эшләрне тикшерүдә безгә инде шушы университетның укытучылары ярдәм итә. Бу заданиеларны эшләрне төзегәндә безнең инде шулай ук Казан федераль университетының студентлары, укытучылары белән берлектә төзелде. Биремнәр инде һәр яшь үзенчәлегенә карап төзелде. Шулай бит. Инде математика фәне белән кызыксынган, математика фәнен яраткан укучылар бу биремнәрне эшли алыр дип уйлыйм. Чыннан да безнең бу олимпиада әле беренче тапкыр гына үтә. Мондый масштабта дип әйтик инде. Бу олимпиаданы без традицион олимпиада дип үткәрбез дип планлаштырабыз инде. Һәм шулай ук менә бу олимпиада катнашкан, олимпиада җиңү яулаган укучылар белән без инде аерым эшләрбез, алар белән элемтәләрне үзмәбез дип уйлыйм. Әлеге математик олимпиада әти-әниләрдә дә кызыксыну уяткан. Шәмәддәннән Фәридә ханым Закирҗанова кызы Мәдинәне алып килсә, Балташтан Хөснетдиновлар гаиләләре белән үк килгәннәр. Математиканы яратам. Математика укытучысын да яратам. Математика белгән кеше ул башка фәннәрне белә дигән сүз. Фән белән кызыксынуын бик хуплыйм инде. Үзем математика укытам. Алсу Илдаровна ул безнең театр кружокларын алып бара. Алар Россия конкурсларына да барып җиңделәр. Менә хәзер тагын чит илгә дә баралар конкурска. Һәм математика белән аерым шөгыльләнә шул ук укытучы. Ул бик күп заданиелар һәр көнне почти биреп кайтара. Ул аны биреп кайтарган көнне үк утырып эшләп бетереп китә инде, алып килә кире. Мин үземдәге физика укыттым мәктәптә, математикага якын. Үйгә кайткач кына түгел, хәзер без кайтырга чыгып, машинага утыру белән математика турында сөйләшү башланачак. Мин әни дә математиканы укыткач, мин кичкенә вакыттан математика белән кызыксынам. Безнең укытучы Энҗе Рафиковна. Бүген мин математикадан олимпиадага кирдем. Мен олимпиадада мастер-классларда ошады. Укучыларның күбесе олимпиада биремнәрен шактый авыр булды дип бәяләде. Укытучылар, комиссия әгъзалары һәр бәйге, һәр олимпиада бала өчен бик зур, алга табада кирәк булачак тәҗрибә дип саный. Миңа калса, балалар чыннан да тырышалар, аларның ниндидер сәләтләре, мөмкинлекләре бар. Бәлки кайбер җирләрдә аларга менә бу олимпиада тәҗрибәсе җитеп бетмәйдер, чөнки олимпиада ул бит, мәсәлән, дөрес чишеп кенә калмыйча, аны дөрес итеп формалаштыру, язу. Һәм бу өлкәдә бәлки миңа калса әле эшлисе бар. Моңа да басым ясарбыз дип уйлыйм инде. Беренче тапкыр һәр вакыт кыйнарак бит инде ул. Ничек кенә булмасын, бу балалар өчен бик зур тәҗрибә. Алар бу мөмкинлектән дөрес итеп файдалангандыр дип уйлыйм инде һәм киләчәктә
яңадан яңа олимпиадаларда катнашып, зур үлгеләргә ирешерләр дип өметләнеп калабыз. Менә без әлеге компания белән инде Казан Федераль университеты профессорлары, остазлары белән бергә Саба мөгаллимнәрендә эшкә кушып, әлегә җитешәбез һәм менә калса шактый гына уңышлы мәсьәләләрне тикшереп барабыз. Комиссия олимпиада эшләрен тикшергән арада укучылар өчен төрле темага мавыктыргыч мастер-класслар үткәрелде. Аннары һәркем дулкынланып көткән җиңүчеләрне игълан итү минутлары килеп җитте. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов катнашты. Беренче тапкыр менә шулай район башлыгы призына математика фәне буенча олимпиада уздырдык. Килгән күп кенә күрәбез, республиканың районынан килгән укучылар бар мәктәпләреннән. Безгә килгәннең өчен олимпиада катнашкан өчен бик зур рәхмәт. Инде уйлыйбыз, әлеге олимпиада без алдагы елларда да уздырырбыз дип. Һәм инде үзебезнең республика мәктәпләреннән генә түгел, башка регион мәктәпләреннән дә әлеге олимпиадага килеп катнашалар дип өметләнеп калабыз. Җиңүчеләр һәм призерларга диплом һәм акчалата бүләкләр. Һәрбер катнашучыга сертификатлар тапшырылды. Сатыш урта мәктәбе укучысы Алмаз Сабировның кызыксынулары бик күп төрле. Ә математиканы ул иң кирәкле һәм иң кызыклы фән дип исәпли. Ул математик олимпиадада 3нче урынны яулады. Минемчә, олимпиадага урын алыр өчен, бәләкәй чактан ук математика белән кызыксынырга, математиканы ошатырга кирәк, чөнки математика бүтән кешегә бирелми ул. Математиканы минемчә яратырга кирәк, чөнки математика бүтән җирдә кирәк ул. Менә бу 3нче урынны мин үзебезнең мәктәптәге кешеләр ярдәмендә ирештем. Мине укытучым Одаренный балалар мәктәбендә суббота сайын безне математикада олимпиадный, углубленный һәм башка төр математика өйрәтәләр. Мин үземнең урыныма бик канәгать һәм бик шат. Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов призына математика фәне буенча үткәрелгән олимпиадада быел 300-дан артык бала катнашып, үз көчләрен сынап карады. Сәләтле балалар мәктәбе коллективының алга табада бик зур планнары бар. Җитәкчелекнең ярдәме һәм теләктәшлеге булганда, аларның һәрберсе чынга ашуына ышаналар. Abilimpics исеме астында районыбызда мөмкинлекләр фестивале үтте. Ул һөнәри осталык буенча чемпионат хәрәкәте кысаларында инвалид балалар өчен оештырылды. Анда Утар инвалид балалар интернат йорты, Кызыл Мишә мөмкинлекләре чикле балалар өчен мәктәпләре укучылары, лесхоз картлар йорты, балкыш тернәкләндерү бүлегенә беркетелгән улылар катнашты. 7 компетенция буенча көч сынашкан һәркем үзенең кул эшенә булган сәләтен күрсәтте һәм бүләкләнде. Раиля Галявина хәбәрендә. Abilimpics сүзе астында шиксез мөмкинлекләр ачыла. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле кешеләр нәкъ менә биредә үзләренең һөнәр осталыкларын барлыйлар. Үз эшләре белән аралашалар, дуслашалар. Шул яклары белән ул катнашучыларны якынайта. Бу бәйгенең Саба зонасы аграр көллият базасында оештырылды. Анда районыбызның Югары Утар, акылга зәгыйф инвалид балалар интернат йорты, Кызыл Мишә, Курсабаш мөмкинлекләре шикле балалар өчен мәктәпләре укучылары, лесхоз картлар йорты, балкыш тернәкләндерү бүлегенә беркетелгән олылар катнашты. Фестиваль тантаналы шартларда ачылды. Мәртәбәле кунаклар сафын Татарстан Республикасы социаль яклау министры урынбасары Адель Мөбәрәкшин, Татарстан Республикасы Мәгариф өлкәсендә һөнәри компетенцияләр буенча җаваплы Анна Сидоренко тулыландырды. Первый раз в республике проводится фестиваль возможностей. Вообще движение Abilimpics в республике развивается уже с 2016 года, вот вместе с Адель Рафиковичем мы его начинали и развиваем до сих пор. И вообще в региональном чемпионате принимает участие более 2000 человек, в том числе 400 человек в рамках фестиваля. Ежегодно все, кто попадает в Abilimpics, они потом уже не уходят. И сегодня я вижу здесь новые лица в этом зале. На самом деле, ребят, вы ведь ни разу не участвовали в таких соревнованиях, в таких фестивалях. Поэтому я надеюсь, что вы тоже станете адептами движения Abilimpics, что вы будете уже ежегодно в нем принимать участие. И все, что вы сегодня увидите, всего, чего сегодня научитесь, будете применять в своей жизни, будете развиваться. Мы знаем, что у каждого из вас есть таланты, свои определенные возможности, и мы надеемся,
надеемся, что сегодня вы его еще немножко раскроете и дальше будете развиваться. И мы надеемся, что вот вместе с Министерством труда мы увидим когда-то, что вы занимаетесь своим делом, что вы что-то делаете, пускай небольшое и пускай очень простое, но это будет сделано вашими руками, вашей энергией. Поэтому сегодня в добрый путь, хорошая очень у вас сегодня возможность чему-то научиться, с хорошим настроением пришли, с хорошим настроением завершили и покажете нам свои работы. Всех добрый путь. Җитәкчеләрнең хәер-фатихалары белән төп ярышларга старт бирелде. Барысы 7 компетенциядә көч сынашу мәйданчыклары әзерләнде. Шуларның берсе сабын кайнату. Җаваплы эксперт Гөлия Хәдиева катнашучыларны эшкә керешкәнче тарих белән таныштырды. Эш аралашу белән бик җанлы үрелеп барды. Мыло у нас возникло в древнем Греции. 6000 лет назад, представляете? Уже в те времена люди мыли руки. Вот почему всегда говорят, мойте руки мылом. А сегодня мы будем делать красивое мыло. Он будет у нас в виде цветочка. Әйе, каты хәлдәге сабынны вак кисәкләргә турап, аны җебетеп дәвам иткән эш ахырда чәчәк формасын алган, хуш исле сабын булып килеп чыгарга тиеш. Егетләрнең һәр кайсы бу биреннәргә зур кызыксыну белән алынды. Эксперт әйтүенчә, аларга кулга тотып эшләү, иҗат итү бик ошый. Безнең бу эштә 5 бала катнашты, бу компетенциядә инде барысы да килеп чыкты дип әйтәм. Минем бүген егетләр генә, кызлар юк. Бүген безнең прям мужская рота, так скажем. Балаларның барысы да килеп чыкты. Без башта шул сабын основасын алдык, аны вак кисәкләргә турап эрттек. Аннары төрле исләр салып, буяулар салып, аңа төс искерттек. Аннары инде менә шу силиконовый формаларга салып, катырга куйдык. Хәзер менә балалар көтәләр аның каткан. Соңыннан инде без аны алып, мотор итеп паковайтабыз инде. Бу мелкая моториканы развивайта бик. Бу сабын ясау инде иҗади яктан балаларга менә иҗади сәләт арттыра. Аларның фантазиялары артып китә. Һәм әлбәттә инде үзләре ул сабынны игеп кайтып китәчәкләр алар. Һәм аның белән кул җуганда искә төшерәчәкләр. Бәлки кайберләренә ошап китеп алар моның белән шөгыльләнә дә башларлар. Чөнки хәзерге вакытта бәйрәмнәргә, мәсәлән, төрле бәйрәмнәргә барганда шул ук сабынны алар үзләреннән бүләк итеп алып бара алачаклар. Жюрида сабын кайнатучыларның эшен кызыксынып күзәтте. Эш барышы белән катнашучылар үзләре таныштырды. Сначала что сделал? Заготовку? Основу что мы сделали? Ножиком. Резали. Потом куда это все положили? Емкость, да? Емкость положили все, да? Да. Оно какое было? Твердое. Твердое. Потом куда его отнесли? Микро. Ага, засунули, да? Да. Оттуда на какое вышло? Жидкое. Жидкое. Что еще туда положили? А, что туда положили? Краситель. Краситель. Какого цвета? Апельсин. Розовое, да? А отдушка апельсин. Апельсин. Ваня угадал, да, что апельсин? Потом что сделали? Перемешали. Хорошенько, да? Потом что делали? Попши. Пофикали. Да, и что сделали потом? Закрыли. Залили, да? А сейчас что мы делаем? Ждем. Да, ждем мы сейчас. Адель Мөбәрәкшин бу бәйгенең асылы мөмкинлекләре шикле кешеләрне җәмгыятькә яраклаштырып, һөнәрле итеп тәрбияләү. Һәм республика бу максатларда зур күләмле эшләр алып бара. Самое прекрасное на самом деле впечатление, потому что фестиваль возможностей в этом году впервые проводится. Фестиваль возможностей проводится в рамках движения Большого Обилимпикс. Это действительно уникальный фестиваль, который совмещает в себе и творческое начало, и профессиональное начало. То есть у нас детишки через творческий такой подход могут прикоснуться к профессиям. Фестиваль проводится в этом году в 9 муниципальных районах. В 3 муниципальных районах он уже прошел. И сегодня мы в Сабинском муниципальном районе, который действительно некую планку тоже завышает этого мероприятия. На очень качественном уровне проходят мероприятия. Хорошие подарки детишкам. Дети очень рады у нас, улыбаются. В дальнейшем обязательно мы будем стараться, чтобы вот благодаря таким вот фестивалям, конкурсам дети у нас дальше могли трудоустроиться и найти себя в этой жизни.
Полина белән Камил пирография компетенциясында катнашалар. Алларындагы кухня тактасына алар башта копировка аша чәчәк төшерделәр. Хәзер менә эз буенча йөреп көйдерәләр. Монда эксперт Илнур Шаймурзин катнашучыларны техник куркынычсызлык, чиста пөхтә эш барышы буенча күзәтеп тора. Кирәк урында төзәтеп җибәрә, киңәшләрен җиткерә. Бүген безнең монда бик зур бәйрәм, Обилимпикс конкурсы бар инде. Бу мөмкинлекләре шикле булган балалар белән мин җитәкчелек итәм инде пирография компетенциясендә. Бу балаларга инде кулның моторикасын арттыра, бик тә фикерләү сәләтен арттыра. Әлеге ярыш балаларда моторлыкны күрә белүне үстерә инде. Балаларның үзләренең эшләвен тәэмин итәргә тырышабыз инде, шуңа алар үзләре мөстәкыйль эшләсеннәр. Аларның килеп чыга. Эдуард Нагыймовның да эше эксперт тарафыннан яхшы бәяләнде. 17 яшьлек егет бу төр белән яратып шөгыльләнә. Я хожу в кружок, мне нравится это. Мой руководитель Зульфия Халимовна. Какие рисунки любишь делать? Разные машины, там, вертолеты, розы, людей, розу. Бу бүлмәдә төймәләр белән рәсем ясау һәм пластилин белән рәсем ясау компетенциялары буенча көч сынашалар. Икесе дә иҗат итү белән бәйле бәйгеләр. Монда балалар төсләрне аерырга өйрәнәләр, форма үзенчәлекләрен үзләштерәләр һәм шулай ук чиста пөхтә эшләү күнекмәләре алалар. И очень оригинальные получились у нас работы. Вот Ралину работу выполнила сама, молодец. Все молодцы. И Исмаиль, и Ралина, и Алина. И вот еще у нас немножко, Эльмира, он немножко отошел. Прям продавать можно. Да, молодцы, очень молодцы. Бу майданчыкта исә бисердан эшләмәләр ясау буенча көч сынашалар. Катнашучылар аларындагы рәсем үрнәгендә вак мәрҗәннәрдән муенса беләзек үрәләр. Экспертлар аларга булыша, чөнки монда ярдәмнәр бик кирәк. Безнең бүгенге фестивальдә бисер буенча 6 укучы катнаша инде. Алар бик тырышып әзерләнеп килделәр инде монда. Бисер безнең инде ул моториканы үстерә, төсләрне аерырга өйрәтә, санау күнекмәсен үстерә инде. Балалар бик тырышып эшлиләр, бик төгәл итеп эшлиләр. Бик ошый аларга бисердән эшләгән менә мотор беләзекләр ясыйлар алар, заколкалар ясыйлар. Без бүген аларның эшләрен, төгәллекләренә, бисерләрне дөрес урнаштыруларына, чиста төгәл итеп эшләүләренә һәм вакытка карап бәяләячәкбез инде. Бисер белән үргәндә дөрестлек сакланмаганда рәсем үрнәге бозыла. Эшләнмә мотор килеп чыкмый. Төсләр яраклаштыруы да бутала. Шуңа монда излеклекне саклау бик мөһим. Әмирхан өчен мәсәлән бу бирем бик җиңелләрдән бирелә. Әлбәттә килеп чыга, бу эш миңа бик ошый. Мин моны беренче тапкыр ясыйм. Бу кулга киертергән беләзек. Син кемгә бүләк итәсең? Абыйга? Обилимпикс катнашучылары акыл кимчелекләре белән үзенчәлекле балалар. Аларга ятлау, истә калдыру кебек биремнәр авырлардан бирелә. Араларында исә шигырь, җырга сәләтлеләре дә бар. Андыйларда аерым компетенцияләрдә сынау тотты. Менә шулай төп көч сынашулар да җырлап диярлек үтеп китте. Барлык катнашучылар кабат залга бүләкләү тантанасына җыелды. Аларның һәр кайсына үз компетенцияләрендә бүләкләр тапшырылды. Монда җиңелүчеләр юк. Бу кешеләр булай да тормыш каршылыкларына бирешмичә, сәламәтлек кимчелекләрендә үз-үзләрен җиңүчеләр. Атна информацион программасын дәвам итәбез. Җиңү диктанты акциясында сабаллар да бердәм катнашты. Бу чара Бөтен Россия тарихи диктант язу көне кысаларында ил күләмендә үтте. Диктант Бөек Ватан сугышы вакыйгаларына һәм Бөек җиңүнең 79 еллыгына багышланды. Бөтен Россия җиңү диктанты язу көне итеп 26 апрель җомга көне сайлана. Анда катнашу ирекле һәм һәркемнең намус эше. Саба урта мәктәбендә бу акциягә кушылучылар сафын иң элек укытучы, укучылар тулыландырды. Яшь армиячеләр хәрәкәте активистлары формага киенеп кунакларны каршы алып, аларны актлар залына озатып торды. Оештыру эшләре исә укытучыларга йөкләнде. Диктант язарга килүчеләр иң элек регистрация үтте, аларга биремле бланклар
тапшырылды. Җиңү диктанты акциясендә безнең район кешеләре быел 6-нчы тапкыр катнаша. Дөнья күләмендә дә ул 6-нчы тапкыр уза. Быелгысы елда безнең базалар булып Саба урта мәктәбе, Аграр күллият һәм Икшермә кадет мәктәп-интернаты заявкалар бирделәр һәм теркәлделәр. Узган елда Икшермә кадет интернат мәктәбе һәм Аграр күллият һәм Саба гимназия базасында узган иде. Елдан ел монда катнашучылар саны арта. Моның әһәмиятлеген аңлыйлар һәм бик теләп катнашалар. Шулай ук база булып теркәлмәгән мәктәпләрдә дә дистанцион форматта катнашу мөмкинлеге бар, алай катнашучылар да бар. Инде менә бу базаларда үткән мәйданчыкларда үткән эшләрне без җыеп алачакбыз һәм Казанга аны айрым җыя торган пункт бар, менә шушында илтеп тапшырабыз һәм алар аның тикшереп нәтиҗәләрен хәбәр итәчәкләр. Быелгы җиңү диктанты акциясының яңалыгы геройга хат биреме. Монда бүгенге көндә хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларга теләкләр язарга мөмкин иде. Хат язу өчен махсус битләр әзерләнгән. Әнисә Мәүлитова геройга хатны әтисенә дип яза. Ул мобилизацияләнеп ел ярым инде менә Украина җирләрендә. Мин бу җиңү диктанты акциясенә бик теләп кушылды. Минем әтем инде 1 ярым ел сугышта. Мин бу хатыма иң изге теләкләремне яздым. Сугыш тизрәк бетсен, әтем тизрәк сау-саламәт булып кайтсын дип яздым. Мәктәп дирекциясе, яшь армиячеләр геройга язылган барлык хатларны да игътибарга алып, махсус тартмага җыйдылар. Алар шулай ук теркәлеп, республикага комиссияга озатыла, аннан инде урыннарга җибәрелә. Хатта язылган һәр теләк илебезнең тыныч тормышы өчен дугада яшәү, киткәннәргә исән-сау кайтуларын теләп иде. Җиңү диктантына 5 кеше килдек без бүген. Бүгенге көндә хәрби сугышларда катнашучы егетләребез, туганнарыбыз, якташларыбыз бар. Аларны инде исән-сау җиңеп кайтуларын теләп калабыз. Киләчәктә көннәребез аяз булсын, илләребез тыныч булсын. Без шул ният белән бу акцияга теләп килдек. Җиңү диктанты дип аталган бу чара Бөек Ватан сугышы вакыйгалары темасына багышлана. Чараның максаты киң җәмәгатьчелекне Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнү, тарихи грамоталыкны үстерүгә җәлеп итү һәм яшьләргә тарихи хәтер федераль партия проекты кысаларында патриотик тәрбия бирү. Актлар залында экранда бу турыда Россия телевидениесеннән туры эфирда булды. Җиңү диктантын язу 4 кабинетта барды. Биремнәргә килсәк, алар 25 сорауны кылачлады. Шуларның 15-е тест формасында дөрес җавапны сайлап куя торган булса, унысына иҗади фикерләп үз җавабыңны бирү мөмкинлеге тудырылды. Бу акциядә район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та катнашты. Биремнәргә иҗады якын килеп, тырышып, үз җавапларын язды. Сабалаларга ил күләм чарага актив кушылулары өчен рәхмәтен әйтте. Бүген безнең илебездә акция бара. Бөтен ил буенча диктант победы. Дип әйтәбез, без аны җиңү диктанты бик актуаль акция минем күзлектән, чөнки безнең чорда яшәгәннәр вакытта күпләп бөтен тарихны белсәләр, бу акция белән күреп торабыз инде безнең соңгы вакытта инде кыйммәтләр үзгәрә бар җәмгыятьтә. Шушы акция белән илебезнең җитәкчесе үзебезнең үсеп килүче буынга күпмедер шушы тарихны белдерү өчен, күпмедер башларына сеңдерү өчен шушы акцияны оештырып, диктант победы оештырды. Үзем катнаштым, бик теләп катнаштым. Күпне уйлана искә төшерергә туры килде. Бик теләп шундый хисләр белән әлеге диктанттан кайтып китәм. Җиңү диктанты 45 минут дәвам итте. Аннан соң барлык эшләр җыелып алынып, башкалага озатылды. Алар махсус комиссия тарихи белгечләр тарафыннан тикшерелеп тиешле билгесен алачак. Балаларның юл транспорт фаҗигаләренә юлыгуы элеккеге вакытлардан ук кискен проблемаларның берсе булып калды. Аны хәл итү максатыннан 1973 елда беренче мәртәбә яшь инспекторлар отрядлары оештырылды. Урамнарда һәм юлларда культуралы тәртипне, коллективизм хиссен, кеше яшьтәге мәктәп балалары арасында юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау алар алдына бурыч итеп куелды. Узган җомгада Бойлар Сабасы гимназиясында районның Юхиди
бүлекшәсе яшь инспекторлар арасында имин тәгәрмәш бәйгесен үткәрде. Бәйгенең тантаналы ачылышында ЮХИДИ инспекторларын, оештыручыларны елдагыча 21 командадан 84 бала сәламләде. Аларның кагыйдәләрне ничек белүе нәкъ менә шундый чараларда ачыклана да инде. Һәр команда 4 кешедән 9-11 яшь аралыгындагы 2 кыз, 2 малайдан тора. Параллель рәвештә балалар юл хәрәкәте кагыйдәләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү, велосипедны фигуралы йөртү, тормыш иминлеге нигезләре буенча көч сынашты. Бұл конкурска гимназия коллективы, біздің команда, ел башыннан нақлы әзірлік білән келе. Оқушылар білән дәрістен тыш вақытларда юл юру қағидан үйрету, бірінші ярдәм итү күнікмәләріне үйретәбіз. Һәм шулық вақытта велосипедтан түрлі қаршылықлар аша йөрергә дәген біз бик күп шөгыльләнәбез. Оқушыларға юл юру қағидан үйрету ол мөһим мәсьәлә булып тора, чөнки һәрберебез иртә белән уянуга һәм эшкә барабызмы, укырга барабызмы, без юл йөрү кагыйдәләрен белергә тиеш. Командада беренче елын гына катнашучы балалар да тәҗрибәлеләрдән калышмыйлар. Бәйгегә ныклап әзерләнгәннәр, кагыйдәләрне өйрәнгәннәр. Мин 4-нче А сыйныфында укыйм. Мин бу ярышта беренче тапкыр катнашам. Миңа ошады бу ярыш. Безнең булды медицина, ПДД и һәм матур йөрү. 2-нче ел катнашам. 1-нче елда мин матур йөрүдән 1-нче урын алган идем. Һәм миңа смарт часы бүләк иттеләр. Мин бу конкурста 2-нче ел катнашам. Теге елда мин 1-нче место алган идем медицинада һәм ДТПда. Бу елда мин надеюсь, что мин тагын 1-нче место алачакмын. Укучылар өчен иң катлаулысы юл хәрәкәте кагыйдәләре бәйгесе. Иң элек яшь инспекторлар һәрберсе аерым 12 сорауга җавап бирә. Аннары командага бирелгән биремне башкаралар. Без монда 4 кеше килдек. Шәйхелисламова Гөлназ, мин Хөсәйн Ләйсән, Галявин Салават һәм Гөлметдинов Аяз. Безне бу конкурска Галимов Фәнур Аксанович өйрәтте. Bütün правиларны һәм bütün йөрүшләрне өйрәтте. Җиңүчеләр командалар һәм һәр бирем буенча яхшы нәтиҗә күрсәткән укучылар агит бригада чыгышлары арасында ачыкланды. Егетләр аерым, кызлар аерым бүләкләнде. Призларның барысы да яхшы. Велосипед, принтер, рюкзаклар, бейсболка, футболка һәм башка бик күп төрле бүләкләр үз ияләренә тапшырылды. Командалар арасында 3нче урынны Шәмәрдәннең үсеш лицее, 2не Соба гимназиясе яулады. Соба урта мәктәбе командасы быел да 1нче урынны алды. Менә хәзер без балалар белән республика турына әзерләнә башлыйбыз. Без көн сайын җыелырга тырышабыз. Бу әзерләнү процессы безнең булачак дәресләрдән соң кички якларда безнең күбрәк практически өлештән оказание первой медицинской помощи, ПДД, юлда йөрү этаплары үтәчәк. Буларга күбрәк игътибар зур бирелә. И теория буенча да без правила дорожного движения тирәнләтеп өйрәнә башлыйбыз. Мин йөрим кружок юлка, юный инспектор движения. Безнең тренировкалар башлана кеглидан 8 йөрү, змейка йөрү, перенос предмета һәм туктау. Аннан соң без медицинага күчәбез. Медицинада без примерлар эшләп, без практикага итәбез. Практикадан соң без обыжга керәбез. Һәм безнең кружок бетә. Кружокка килгәч яратам медициналар эшләргә, ПДДларны, анда вариант ответларын итәргә, кегрида сәбиттә йөрергә, перенос предметларын туктау ясарга. Менә бүгенге бәйге авыр булдымы? Нинди сораулар бирәсезме? Нормально булды инде. Әзрәк авырлар да бар иде.
Жәйге каникуллар якынлаша. Укучылар инде сәпит самокатта йөри. Мәктәпкә илтә торган зур юллардан да хәрәкәт итәләр. Бу чорда кагыйдәләрне төгәл үтәргә, саксызлык чараларын күрә белергә кирәк. Әлеге ярышның шушы вакытта үтүе юл йөрү кагыйдәләрен хәтердә яңартуда булып тора. Юитчылар урамнарда, юлларда һәм мәктәп яны лагерьларында имин йөрү кагыйдәләрен пропагандалауда ЮХИДИ инспекторларының төп ярдәмчеләре. Ел башыннан балалар катнашында юл хәрәкәте тергелмәде. Җәй буенда да җәй башлангач балалар илтә самокатта, велосипедта игътибарлы булсыннар иде. Көндәлек рейдларга чыгабыз. Электросамокатлар буенча үзегез күргәнегезчә юлларда алар бик күбәйде. Күп нарушить итәләр. Аларга инде без альтернатив беркетмәбез. Яки инде карточка тибез дигән аларны мәктәпкә җибәрәбез. Күпме андыйлар? Андыйлар көнгә 2-3 булып тора. Бүгенге көндә район мәктәпләрендә яшь юл хәрәкәте инспекторларының 21 отряды эшләп килә. Алар 357 баланы берләштерә. Әзерлекләр инде ел саен инде безнең яхшыра бара. Конкурс булгач инде җиңүчеләре дә билгеле булды. Хәзер инде беренче урынны алган Соба урта мәктәбе командасы республика күләмендә май аенда үзебезнең Соба районы данын яклап чыгыш ясаячак. Республика күләмендә район данын яклау җаваплы һәм дулкынландыргыч эш. Бу көннәрдә Соба урта мәктәбе командасы аңа яңа көчләр белән әзерләнә. Төп ышаныч яшь инспекторларда. Без аларга уңышлар телибез. Бу көннәрдә сәламәтлек саклау өлкәсендә тышкан бизгәгә талпан энцефалитына каршы профилактик эшләре дәвам итә. Халык һәр очракта уяу булырга һәм сәламәтлегенә җитди карарга тиеш. Узган ел тышкан бизгәге белән 45 кеше чирләгән булса, яңа елдан 15 очрак ачыкланган. Бу чирнең билгеләре һәм аннан саклану кагыйдәләрен хәтердә яңартыйк. ГЛПС тибетебез инде безнең медработниклар телендә геморрагическая лихорадка с почечным синдромом, халык телендә тышкан чире дип йөриләр бит инде. Менә безнең район ул электән күп очраклар теркәлә инде, республика белән чагыштырганда бездә күбрәк була теге природно-очаговая инфекция дип безнең районда бара ул күбрәк. Но менә теге елны и быелга чыккач күбәйеп китте инде бу очраклар. Һәм балаларда теркәлде шушы авырулар арасында инде. Әгәр бу чиргә каршы әле прививкалар юк, вакцинация ясап булмый, но шул не специфическая профилактика. Ул инде әйткәнемчә уже тышкан авыру дип әйтеп киттем. Аның основной источнигы тышканнар, шушы грызуннар инде. Кыр тышканнары күстәрдә булырга мөмкин. Аларның выделениялары белән сидекләр сидеге белән чыга һәм ул тышкан йөргән җирдә инде ризыкларны дагын пешерә мөмкин. Шул ук кырда булганда солам, җиләкләр җыябыз бит инде җәй көне. Аларны менә җумыйча ашасаң, шуларга шушы вирус юккан булып, шуның аша йогырга мөмкин. Менә печән салам дибез бит инде, ул аның тузаны белән дә керергә мөмкин инде. Бу кешегә елга шул ук менә тышканнарны кулга кимичә тоталар икән инде. Или аларның выделениялары белән контактировать итә икән, куллары белән кулга перчаткалар кимичә. Шул әгәр дә тышкан йөргән җирне җыештыра икән, андагы тузаны белән язга чыккач бит инде күбрәк җыештыра башлыйсың, андый җирләрне теге көз көне, кыш буе абзардагы неләрен җыештырсаң, аның тузаны белән йыгырга мөмкин. Шул ук маллар караганда, шул ук салам, печән тузаны белән дә керергә мөмкин. Шуңа күрә бу әйтеп киткәнчә инде тузан аша, ризыклар аша әгәр дә ул тышканнар пешерәткән икән, шул ук андан соң кул белән тотсаң, менә кожа аша, поврежденная кожа аша йыгырга мөмкин.
Ауруның төп билгеләре югары температура, бизгәк тоту, баш авырту, буыннар һәм мускуллар сызлау, күз алды томалану, яктылыкка карый алмау, тәнгә кызгыл таплар чыгу, бит һәм муен тирәсенең шешенкелеге, бил авырту, бәүел бүленеп чыгу кимү. Ләкин бу очракларның барысы да күзәтелмәскә дә мөмкин. Бойлар сабасыннан Илназ Халилов тышкан бизгәге белән узган җәйдә авырып терелә. Иң элек үзендә температура, бил авырту һәм хәлсезлек тойган. Мен башта температура белән авырттым братна. Башта больницага төшмичә жара понижающий таблеткалар ашып өйдә сакланган идем. Ләкин ул дөрес түгел дигән фикергә килеп, больницага төштем. Шуннан соң тышкан чире икәнен выявили да. Миңа Аллаһка шөкер Илшат Галимҗанович врач эләкте инде. Ул алдан белеп, приугадать итеп, мине лечить башлады. Мин Аллаһка шөкер бик җиңел котылдым бу чирдән. Мен киңәш итәр идем үзегезне сакларга. Кулны җуммыйча, нитмичә, бөтен җирдә элек коронавирустан ничек сакланай, хәзер дә шулай барыбер сакланып дәвам итәргә. Югу юллары күп төрле. Мәсәлән, һава аша кимерүчеләрнең нәҗисләре булган тузанны сулаганда чирне кузгатучы инфекция һава белән тын юлларына эләгә. Авыз куышлыгы аша тышканнар кимергән яки өстеннән йөргән ризыкларны кулланганда чирне кузгатучы вируслар организмга авыз куышлыгы аша үтеп керә. Контакт юлы белән җәрәхәтле кул белән тышканнар пычраткан пишән салам яки чүпләрне тотканда да тышкан бизгәген йоктыру ихтимал. Кешедән кешегә бу чир күчмей. Иң яхшы профилактик чара кимерүчеләргә каршы көрәш алып бару. Бу эштә гигиена һәм эпидемиология үзәгедә актив эш алып бара. ГЛПСның табигый әшәкләре булып, катнаш һәм яфраклы урманнар санала. Табигатьтә ГЛПС вирусын таратучылар кимерүчеләр, ягъни кыр тышканнары, рыжая полевкалар. Татарстан Республикасы әлеге вирус таралу өчен табигый үрчү регионы булып санала. Ягъни безнең якларда бу вирус таралу һәм үрчү өчен барлык шартлар да бар. Шул максаттан безнең оешма тарафыннан ел сайын профилактик дератизация чаралары үткәрелә. Хөкүмәт тарафыннан бүлеп бирелгән субвенция акчасына яз-көз айларында урманга якын булган авыл җирлекләрендә, булар Шәмәрдән, Саба, Лесхоз, Арташ авылларында барлыгы 98 гектарда дератизация чаралары үткәрәбез. Агулар куябыз. 4-5 төрле препарат белән эшлибез. Хәзерге көндә кимерүчеләрнең препаратларга ияләнү булмасын өчен ел сайын аларны алыштырып торабыз. Шулай ук ел дәвамында договор нигезендә оешма предприятиеларда дератизация үткәрәбез. Толпаннар исә яз башында көннәр җылыну һәм кар эрү белән уянды, ягъни хәзер аларның актив тормыш фазасы бара. Алар аш һәм табышка кадалыр өчен һәр уңайлы очракны эзли. Сезон башыннан Саба районында толпан кадалган 20 кеше рәсми рәвештә табибларга мөрәҗәгать иткән. Бәхеткә авыручылар юк. Бу каныч кешеләр юктырга мөмкин булган инфекцияләр арасында энцефалит, боррелиоз, тулеремия, тимгеллетив, геморрагик бизгак һәм башкалар бар. Өстәвенә толпан тешләгәндә канга бер юлы берничә авыруны китереп чыгаручы инфекцияләргә, нәтиҗәдә кешедә бер генә түгел, бер үк вакытта берничә авыру барлыкка килергә мөмкин. Татарстан Республикасы гигиена һәм эпидемиология үзәге сәламәтлек саклау федераль бюджет учреждениесе хезмәткәрләре тарафыннан сезон сайын Бойлар Сабасы, Шәмәрдән, Лесхоз, Иштуган, Арташ авылларындагы ял парклары, Сабантуй уздырыла торган майданнар, урман кырыйлары толпаннарга каршы химикатлар белән эшкәртү уздырыла. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Реклама чыгарылышыннан соң эфирны Акварель халык хореография коллективының Шәмәрдән мәдәният йортында үткән хисап концерты дәвам итә. Без исә киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән саубуллашабыз. Яхшы яңалыклар гына ишетергә язсын.